Гүлназ Солнышко. Отстой. Рәхмәт. Аңладык. Ну, белмим инде. Мин Гүлназны белмим. Гүлназ Солнышконы белмим. Димәк, аның әле Гүлназ фамилиясе да юк. Солнышко аноним кеше. Димәк, аның әле бернинди фотографиялары да юк, бернинди подписчиклары да юк. Белмим, хейтерлар утырадыр инде. Раис Аглиуллин. Пантушка бик нык, матур җырлый. Ай, ну рәхмәт инде, нәрсә әйтәсем килә. Нигә Пантушка? Безнең бит инде профессия шундый, гел теге үзебезне кая күрсәтергә кирәк бит инде, булай тыйнак кына булсам, бәлки мин матур җырлаганны белмичә дә калыр идегез бит инде. Радик Хафизов. Күкрәгеңне зурайтырга яхшы булыр иде дилгән. Радик, беләсең, минем үзем дә монда уйларым бар иде, дөресен әйткәндә, чөнки татар эстрадасында күкрәкләре зурайткан җырчылар бар, алар бу турыда әйтмиләр, ләкин алар бар, мин беләм. Мин үзем дә уйлаганым, ләкин мин ничектер теге комплексовать итмим, но минем күкрәгем кичкенә, мин бу турыда әйтәм һәм бернидә проблема күрмим, шуңа күрә Ходай мине ничек яраткан, шулай йөрим. Яме, рәхмәт, Радик. Күк Тюрик. Ниндидер күтләр монда күкләр китте. Күк Тюрик бер ай элек язылган. Уйларымда, җырларымда син. Монда нитеп язылган бу казак теле. Монда казакча язылган. Как казахский, только немного мягче. У меня жена татарка, и мы шутим друг с другом, что ее разговор на татарском для меня как на неправильном казахском, а мой казахский как неправильный татарский. Менә соңгы арада татар тел укыту мәсьәләсе буенча теманы күтәрделәр бит инде. Татар телен укытырга кирәк. Чөнки татар телен белгән кеше ул казакча да, үзбәкчә дә, таҗикча да сөйләшә ала. Шуңа күрә әлбәттә әзрәк кенә алар аерым бар инде ул казак һәм татар теле арасында. Ләкин ятларга кирәк, укырга кирәк һәм инде татар теле без булдырабыз.